Нәқи Исәнбәт Татарстанның халық язучысы, драматург, шағир, татар дөньясына саллы өлеш кертүче һәм яқты із қалдырған шәхес. Шул уңайдан Кәрим Тинчурин театрында Нәқи Исәнбәткә багышланган китапны тәкъдим иттеләр. Жиынтык Жиын фонды тарафыннан Татнефть компаниясе ярдәмендә нәшер ителгән. Китапны басмага филология фәннәре кандидаты Миләүшә Хәбетдинова әзерләгән. Син сазыңны уйнадың дип исемләнгән чарадан безнең алдағы сюжет. Нәқи Исәнбәт җир йөзендә 93 ел гомер итеп халкыбызга биниһая зур мирас калдырып, фәндә, әдәбиятта, сәнгатьтә чын мәгънәсендә Исәнбәт мәктәбен булдырган шәхес. Нәқи Исәнбәт Идегәй дастанын халыктан җыеп эшкәртү эшен 1930 елларда ук башлый һәм 1940 елда бастырып чыгара. Исәнбәт Идегәй дастанын бастырып чыгарып, донлана, хурлана, кагыла. Иң мөһиме, дастан яңадан халыкка кайта. Кәрим Тинчурин театры баш режиссеры Туфан Имаметдинов Идегәй дастанын куярга ниятли. Чөнки әсәр тарихи, әдәби яктан бүген аеруча әһәмияткә ия. Нәқи Исәнбәт иҗатының башында ук дөньяны үзгәртәм дип максат куйган. Бүген Исәнбәт традицияләрен Татарстанның халык шагыйре, Тукай бүләге иясе, китапның җаваплы мөхәррире Рәзил Исмагыйль улы Вәлиев дәвам итә. Нәқи Исәнбәткә безнең мәхәббәтебез, Нәқи Исәнбәткә биргән бәябез, димәк, халык иртәнге сәгать 10-да Нәқи Исәнбәт янына килә икән, бу инде аның кем булуы турында бик ачык сөйли. Чөнки Нәқи Исәнбәт турында төрле сүзләр дә булды, аны хуплаучылар бик күп, хәтта аны хурлаучылар да булды. Әмма Нәқи Исәнбәткә биргән бәя, иң зур бәя халык бәясе, ул сезнең бәягез. Күренекле шагыйрьнең иҗатына берәү дә битараф түгел. Татарстанның һәм Россиянең халык артисты Әсхәр Шакиров атаклы шәхескә багышлап рәхмәт сүзләрен җиткерде. Бик зур рәхмәт. Менә шулай һәр вакыт үзебезнең милләтебезнең горурлы булган кешеләрне без күтәрмәсәк, без зурламасак, аны беркем дә зурламаячак. Нәқи Исәнбәт классикларның классигы. Ул төрки әдәбият белән танышып барган. Дөнья классикларының әсәрләрен татарчага күчергән. Күп кенә әсәрләрне рус теленнән татар теленә тәрҗемә иткән. Әлеге чарада Шекспирның Гамлет әсәренең татарчасында ишетергә мөмкинлек туды. Барлык йөрәк азаплары, тәнең дучар булган мең җаваларын шулыр йокың белән бетте дип уйлау. Көтеп алган шик түгелме? Нәқи Исәнбәтнең хатыны Нәҗибә ханым «Мин аның гомерен татар милләте хакына озайтырга тиеш» дигән сүзләрне еш кабатлый торган булган. Гомумән, Исәнбәтнең гаиләсе, туганнары аның иҗатында һәр вакыт терәк булган. Китап бәйрәме Кәрим Тинчурин театрында 26-27 гыйнвар көннәрендә премьерасы булачак. Идегәй татар халык дастаны буенча куелган спектакльгә багышланачак. Дина Нәҗмәтдинова, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.